Qozon yurt tüzülüş kombinatında 2 smenda xizmatkarlar turaq tüzü üçün subaylar beton işlənmələr əzərli. Bu yılın iyulündən alar xizmət yetiştirişənligin arttırı boyunca ilk ulan proyektqa qoşula. Həzir tavarını köçürüb, yurtu işin jaylav kadrlarını oxutup 5S sistemasından kiritilgəndən soң yetiştiru 60% artqan. Olacaq düzələcək illərə biz yasayız panellər. Bizə armaturный цехтан karkas сеткалар, девайтек сеткалар килә башлады. Просто сетка сборный вариантта түгел. Biz bunda первый цехта үзебездә вручную аны полностью бәйлибез. Kombinat temir beton divar panellərini yetiştirу буенча да зур эш алып бара. Элеклиния тулы кешенә җәлеп ителә алмаса, хәзер биредә башка мөхит. Эшче төркем җитештерүдәге югалтуларны ачыклый, шуннан чара күрәләр. Нацпроектка бик рад, потому что безгә бу 2 мәртә почти арттырырга үзебезгә бирде. Эшегә уңайлы эшләргә. Бүген ilk ulan проектта катнашучы комбинат эшчәнлегенә министрлык бәя бирде. Алар эш барышын заводка килеп карады. 2-3 тапкыр күтәрелде производитель, выработка бер кешегә бу саннар буенча алар числе лидеров. Монда әле резервлар күп. Тагында 1-2 тапкыр күтәрергә була. Хәзер Татарстанда 71 оешма ilk ulan проектта катнаша. 2024 елга анда көрүчләр саны 350-гә җитәчәк. Проект үтәлешен депутатлар контрольдә тотачак. Бу халыкның яшәү дәрәҗәсе артсын өчен эшләнелә. Руслан Сындинов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта BMW YouTube каналында карагыз.